Яңа тормыш биредә башлана. Берүк матур булсын, берүк ныклы булсын. И Ходаем, үзен ташлама. Әгәр дә үзебезнең кызларыбыз акыллы, тәүфикле, игътибарлы, рәхмәтле һәм бәхетле булып, күп балалы әнигә әйләнә алсалар, сыбканалар. Менә ул вакытта инде ихлас, мәхәббәт тә, бәхет тә була. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Иң тормыш сезгә алдагы көнегездә бәхетле булыгыз. Торырга тиеш. Данис, Алсу. Сезнең гаилә кору теләгегез чын күңелдәнме, иреклеме, төптән уйланылганмы? Сез тормыш юлын бергә узарга әзерме? Киявның җавап бирүен сорыйбыз. Әзер. Кәләшнең җавабын көтәбез. Әзер. Сезне ир белән хатын Күчекбаевлар гаиләсе дип игълан итәбез. Бер-берегезне котлагыз. Сезгә иң беренче телим озын гомер, бәхет телим, семья тормышы телим, балаларга сук булсын, район эшләштән тырышын, бәйрәм белән сезне чын күңелдән. Хезмәт белән яланган муллык ташып торсын, бәхетле булыгыз.